Дуслар, дөньяла үрмәкселәрнең 40 меңдән ашу төрләре бар. Шуларның иң куркынычлары, иң агылулары безгә Уфага кунакка килгән. Башкортстан лайфстайл үзәгендә шәп күргәзмә ачылды. 1 ноябрьгә тиклем бында үрмәкселәрнең 28 төрен күрергә була. Уларның һәр береһе үзенчәлекле төсле, төрле зурлыкта. Дуслар, үрмәкселәр арасында бер генә саян бар. Ул безгә Таиландтан килгән икән. Куркыныч, әмма шул ук вакытта һәйкәлле кунактарыбыз Бояла террариум эчендә урынлашкан. Эргәһендә һәр бере турында күп кенә кызыклы мәгълүмат язылган. Дуслар, мин қолымда ыссын үрмәксе тотып торам. Ул минең қолымда тешләһә, мин кулһыз калам. Ярый, шаяртам инде. Был уның тирәһе генә. Үрмәкселәрнең бул төрө еш кына үзенең тирәһен сисеп ыргыта. Был күренеш һигез аяклы дусларыбызның үсүен аңлата. Дуслар, хәзер инде шаяртмаенча минең қолымда ыссын үрмәксе тора. Уның менән күргәзмәләр, фото, видео төшү була. Хәзер инде минең Instagramда фото була. Мин ыссын үрмәксене қолымда тоторга куркманым. Уның тынычлыгына хәтта кеше лә көнләшә ала. Әмма бер яңлышаң кәрәгеңә бирә ала. Бұл ян ияләре турасында барыһын да бәләкәй генә сюжетта күрһәтеп тә, һөйләп тә булмай. Шуңа күрә, кызлар, егетләр, Башкортстан лайфстайл үзәгенә килеп, үз күзләрегезнән барыһын да күрегез һәм белегез. Бик күңелле бында. Үрмәкселәр дөньяһы бик кызыклы, мавыктыргыс икән. Был күргәнмә миңа нык охшаны. Ә һеҙгә, дуслар, Илназ Килмөхәмәтов, Александр Лысенко, Тау-Тау хәбәр өсөн.